Туына %10 ел тулуны билгеләп үтәргә, аның батырлык символына әверелгән язмышын олы ихтирам һәм тирән тетрәнү белән күздән кичерергә, рухыбызны ныгытырга җыелдык. Татарстан президенты Рөстәм Нургали Миңнеханов исеменнән Татарстан Республикасы Дәүләт Советы, Татарстан Хөкүмәте исеменнән сезне барыгызны да шушы тантаналы юбилей чарасы белән тәбрик итәм. Бүгенге чараларда шагыйрьнең кызы Чулпан Мусеевна Залилова һәм аның якыннары да катнашалар. Республика җитәкчелеге исеменнән һәм шулай ук сезнең барыгызның исеменнән дә Чулпан Мусеевна олы рәхмәтебезне һәм тирән ихтирамны белдерергә рәхмәт итегез. Муса Җәлил, бу исем безнең һәрберебез өчен изге. Бу исем чын мәгънәсендә гражданлык батырлыгы һәм шәхси каһарманлык билгесе. Ватанга шиксез тугрылык һәм мәхәббәт символы. Көрәшче шагыйрь, якынлы патриот, Советлар Союзы герое Муса Җәлилнең гомере кыска һәм фаҗигале булды. Әмма аның батырлыгы һәм иҗади мирасы татар халкының олы тарихына, бөтен илебез язмышына тирән уйлап калды. Без бу язмышка кат-кат әйләнеп кайтабыз, уйланабыз. Әмма күпме генә уйлансак та, бу каһарманлыкның, бу фиганың асылына җитеп алганыбыз әле юк. Дөнья әдәбияты бик күп талантлы язучыларны, шагыйрьләрне белә. Әмма үз талантларына тиң дәрәҗәдә геройлык күрсәтеп, ул ватаннары өчен башларын салган шәхесләр күп түгел. Ә инде фашист Германиясының нәкъ үзәгендә бер юлы 11 татар егетенең, татар шагыйрьләренең башларын киселүе вакыйгасы бөтен кешелек тарихында күрелмәгән хәл. Шул рәвешле Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләре батырлык төшенчәсенә яңа мәгънә санды. Яшәү мәгънәсе яңа төсмерләр өстәде. Җәлил үзе бу хакта менә ничек яза. Мин кабыздым җырда ялкын итеп, йөрәгем һәм хаклык кушканны. Җырым белән дусны иркәләдем, җырым белән җиңдем дошманны. Алды алмас мине түбән ләззәт, вак тормышның шуар пәрдәсе. Шигъремдәге шадлык, ут һәм сөю, яшәвемнең бөтен мәгънәсе. Үлгәндә дә йөрәк туры калыр, шигъремдәге изге антыма. Бар җырымны иргә багышладым, гомремне дә бирәм халкыма.